Башлыйбыз. Havalarda yıldız, sularda fındız, azizekey baldız. Yılama, aldırmam yalnız. Yılama, aldırmam yalnız. А это можно померить? 1001 костюм Камаловского театра. 1800 были костюмы. Как вы ориентируетесь? Да, как вы тут не Ну теряете? как вы не теряете? Мы как-то вот все это развесим. Ну вот военные висят, нам как-то удобно. Вот здесь вот железные платья висят. Гаскар Камал – это одна из самых родных, национально пропитанных точек города Казани. Камал театра ул инде безнең Казаныбызның энҗе бертеге. Мин үземнең бала чагымны искә төшерәм. Әни әти белән шунда киләдер. Һәм бүгенге көндә дә бер нәрсә дә үзгәрмәде. Хәзер мин үземнең эш баламны шунда бик зур шатлык белән алып киләм. Чын күңелдән Камал театрын котлыйсым килә сезон ябылышы белән. Минем уйламча, һәр буын кешесе театрга килеп үзенә ошаган спектакльне сойларга мөмкин. Һәм инде әлбәттә безнең классик әсәрләребезне дә карарга кирәк. Шул ук вакытта менә яшьләрчә спектакльләр хәзерге вакытта бар. Димәк, театр чәчәк ата, алга бара. Мин бик шатман. Мин бизәнәм, даже өйдә курчакларымны бизәндерәм. Сезоныбыз бик матур, бик уңышлы үтте. Алайса, икенче сезонда барыбыз да исән-сау булып, күрешеп, яңа сезоныбызны Зәңгәр спектакле белән башлап җибәрергә язсын. Әйме, кызым? Барыбыз да исән-сау булыйк. Яңа сезоннарга хәтле. Кара, ничек матур булды. Ай-ай. Сезоныбыз бик әйбәт узды. Тамашачы безне калдырмады. Олар безгә театрга килеп, ниндидер үзләренә җиңеллек, шушы авырлыкларны кичерер өчен ниндидер бездән көч алды. Ә без алардан көч алдык. Тән чараларда сез безнең бергә булдыгыз. Шуңа күрә менә бүген бөтен Гаскәр Камал театры исеменнән, аларга хезмәткәрләреннән, артистлардан, бөтенсеннән сезгә баш иеп рәхмәт әйтәсем килә. Зәңгәр, легендар Зәңгәр. Без әле 95 елда килеп театрга шунда уйнадык. Хәзер дә уйныйбыз һәм картайып биткәндә дә шулай итеп уйнарбыз дип өметләнәм. Барыгызны да сезон ябылу белән дип әйтеп калам. Минем менә Зәңгәр бәйләнгән барсыга. Шәкер җыры белән башладым. Бүгенге көндә менә Ишан хәзрәтне бетерәм. Алла бирсә, Алла бирсә. Алга таба безне онытмагыз. Без сезне көтеп яшәрбез, сез безне көтегез. Ачылганда күрешергә насыйп итсен. Сөйле башласак узакка китә. Ә безнең 3нче звонок. Кирәк. Кызлар әйдәгез. Әйдәгез, безнең сезон ябыла бит. Менә ниһаять инде 115 сезонны бүген тәмамлыйбыз. Гомер уза, ә киләчәкнең башы аягы күренми ди Булат. Мәйсәрә бу сүзләргә кушыла. Ахыры хәерле булсын, иншалла. Яңа сезоннарда күрешергә насыйп булсын. Театрыбыз яшәсен. Тамашачыга бик зур рәхмәт булганыгызга. Икенче сезонга пешеп бетәр бу. Һәрбер ашкычның үз тарихы, үз язмышы, үз копканыкы. Ә менә монысы киләсе сезон ашкычы. Хәерле сәгатьтә шушы ашкыч белән киләсе сезонны ачып җибәрергә Зәңгәр белән насыйп булсын.